Гаиләне ничек саклап калырга? Шул хакта сөйләшәбез. Без бүген сездә кушылыгыз, Telegram каналда пост урнаштырабыз, анда да комментарийлар языгыз. Ни сәбәп бу хакта сөйләшә башладык соң без, анысын да әйтеп үтәргә кирәк. Чөнки финанс министрлыгы шундый мәгълүмат җиткерә, аерылышулар өчен дәүләт пошлинасы артачак һәм 8 тапкырга 2025 елда 5000 сумны тәшкил итәчәк. Һәм шул 5000 сумны урталай бүлеп 2000 скидываться итеп түләмәс өчен аерылудан баш тартачаклар ди. Ярдәм итәчәк инде. Һәм безнең радио тыңлаучыларыбыз гаиләне ничек саклап калып була дигән сорауга үзенең җавапларын юллар. Яшел еланда аера күп гаиләләрне күпме бала ятим үсә шуның аркасында дип язган бер радио тыңлаучыбыз буның фикере. Аннан соң әле тагын да исмәсләр бар иде буга ил араларын син укый инде. Сабыр төбе сары алтын диләр. Димәк, сабыр итәргә кирәк дигән фикердә бар. Сабыр итсәң, гаиләне саклап калып була, димәк. Аннары аның бер чыры буладыр инде, әйме, менә мәсәлән, күпмедер яшәгәннән соң, аның теге критик Кризис чыры булады, кризис чыры булады. 5 ел, 10 ел, 15 ел. Менә шуны күпмедер сабыр итеп шушы атлап чыга алсаң, аннары яшисең диләр инде, янәсе инде. Беләсезме, үзелешем, үз көмешем тапшыруы бар бит бездә, бар радиосында, һәм анда кунакка гаиләләр килә. Бер гаиләнең Мирзаяновлар гаиләсе булды бугай, ул Мөслимнән менә шушындый фикерен җиткергән иде. Без ди өйләнешкәндә ди, абый ди менә шушындый бер гыйбарә сөйләде ди, бер кызыклы гына хикаят. Тегермән ташы урнаштырып, ул яхшы он бирә башлаганчы 3 ел үтәргә тиеш икән. Ташлары бер-берсенә яраклашканчы, урнашканчы, менә гаиләдә бер-берсен аңлашып, менә чын мәгънәсендә килешеп яшәр өчен нәкъ менә шул 3 елны узарга кирәк инде дигән. Аннары тора бара аның теге механизмлары да шыгыр ди башлый, аларны майлап торырга кирәк. Майлау инде әлбәттә ул матур сүзләр бер-береңә хөрмәт һәм ихтирам. Һәм башкалар, Илбир әйтмешли.